Татар язарга тиеш түгел, татар язарга ярамый. Мин сөйләшергә тиеш түгел, безнең бабайларны эшләп чыкындырган дип. Урыслар үзләре язса, рәхим итегез, аларга ирек. Аларның китапларны алып укырга була. Балалар тарихны белмичә үсә. Менә мин шул карательләр дип язган өчен мине яратмыйлар. Мин алар кем дип әйтергә тиешсең? Татар булгач мин әйтергә ярамый. Мин великий нация дип язарга тиеш. Менә шул. Нишләп мин үземнең милләт тарихын яшәргә тиеш? Мин бит хакыйкатьне язам. Инде менә ничә ай бар дөнья коронавирус белән мәшкилә. Казанда да, Уфада да, Азия, Европа, Америкада да тормышта башка вакыйгаларга урын калмады да кебек. Юк, Русиядәге бийек дәүләтнең бөтенлеге сагында торган органнар, элек аларны охранка дип юкка гына атамаганнар, үз эшләрен һич онытмый икән. Берничә көн элек шул билгеле булды. Татарстан югары мәхкәмәсенең, ул Русиядәге федераль хакимият тармагына керә һәм турыдан-туры Мәскәүгә буйсына, Мәдәни җәмгыять газеты мөхәррире Вахит Имамовның Татарның яшерелгән тарихы китабын экстремистик дип игълан итүе мәгълүм булды. Бу карарын федераллар шыпырт кына 14 майда ук чыгарган. Һәм ни гаҗәп, алар моны гаепләнүче авторның үзенә дә җиткерүне кирәк санамаган. Хәзер инде ул, язучы Вахит Имамов, бу хакта белә һәм бүген без аны Азатлыкның минемчә студиясенә чакырдык. Хәерле көннәр, Вахит әфәнде. Хәерле көн сезгә. Сезнең бу тарихи язмагыз әле 1991 елда ук чыккан иде. Соңрак ул урысчага да тәрҗемә ителде. Анда сез татар халкының урыс колонизаторларына каршы көрәше турында язасыз. Теләгән кеше аны интернетта да таба ала. Ышатамы ул аны, ышатмыймы? Андагы тарихи фактларны кабул итәме, итмиме? Һәркемнең үз эше. Тик универсаль кеше хукуклары күзлегеннән караганда бер нәрсә кебек ачык. Һәркемнең үз фикерен, карашын белдерү, аны үзенчә бәян итү ирклеге бар. Һәм моны шикләү, экстремизмда гаепләп тыярга маташу, бу әлбәттә урта гасырлар гадәте. Минем сорау шундыйрак. 1991 елда чыккан язманы казып чыгарып, аны хәзер тыярга тырышу сезнеңчә каян килә? Бу сезгә каршы шәхси бер һөҗүмме, әллә инде тарих концепциясен, татар тарихын яңадан урыс күзлегеннән каратуга кайту галәмәтеме? Беренче чиратта бу татарларны үз урынына куярга маташу дип аңлашырга кирәк. Татар үзенең тарихын күтәреп йөрмәсен, үз тарихы белән урыс тарихына каршы бармасын, фәкать теге урыс тарихын гына ятлап, балаларга урыс тарихын сөйләп үссен дип шундый максаттан эшләнгән әйбер. Безне татар буларак һәм заманында инде 1000 ел дәвамында әллә ничә дәүләт тоткан милләт буларак танырга теләмиләр. Бу инде ана конституция үзгәрешләр кертүдә дә чагылды. Урыс милләтен государство образующий народ дип игълан иттеләр. Ягъни анда дөресен әйтик әле, анда урыс теле турында сүз бара. Ягъни урыс теле ул Русиянең дәүләт кыручы халык теле дип әйтелә. Ягъни турыдан-туры урыслар дәүләт кыручы дип әйтелмәсә дә, ләкин аның мантыгыннан шул килеп чыгадыр инде. Барыбер шул ук. Чөнки анда барыбер урыс теленә өстенлек бирелә, татар теленә һөҗүм башланды. Моны бит инде бер кешегә дә яшереп торасы юк. Николай Кровавый дип йөрткән патша вакытында да Җәлләт Сталин дип Сталинны Җәлләт дип атап йөрткәннәр. Аның вакытында да татар мәктәпләренә бу хәтле һөҗүм, татар теленә мондый һөҗүм булганы юк. Хәзер безнең татар мәктәпләрендә балалар атнасына 2 сәгать татар теле укуга калдырылды. Нинде тәнендә милли җан булган, милли рух булган кайсы кеше генә шушы мәгълүмат түссен дә ничек яламасын соң? Ничек ул аңа кайгырмасын? Менә бездә бер мәсьәлә. Икенчедән, минем бу китапка карата эшләгән эшләре дә үзләренең закон бозулы. Экстремизмга каршы көрәш турындагы закон 2012 елда гына кабул ителгән. Минем китап урысчасы 1994 елда чыккан. Булар кире кайтарып тарихны 18 ел элек булган әйберне чыгып чыгарып, үзләре закон бозалар. Закон обратной силы не имеет дигән бит закон бар. 12 елда чыккан закон белән 94 елда чыккан китапны тикшермиләр. Бу бит не? Бузу.
Bütün Шуны закондарына бұзылды. әйтегә 94 дисез, асылда татар вариантының 91-дә чыкты, 94-тә ул тәрҗемә Татар ителде инде. варианты 91-дә үк чыкты. Русча тәрҗемә ителгән китапны алар бит судта тикшерделәр, имеш. Татарча вариантын тикшермәделәр. Димәк, Башка телләргә тәрҗемә бу сезнеңчә димәк, бөтен менә бүгенге көннәрдә, соңгы елларда башланган татарга каршы шулай киң күләм һөҗүмнең бер өлеше булып тора инде. Әлбәттә бер өлеше. Чөнки безнең менә тарих институтына да һөҗүм итеп алдылар, башкаларга да һөҗүм булды. Китап нәшриятына да, тарихчыларга, безнең тарих фәннәре докторларына да һөҗүмнәр булды. Аларны прокуратураларга чакырып сөйләштеләр, язмаска кирәк дип. Көчләп чыгындыру турында язмаска кушалар. Үзләренең менә китапханәләрдә тарих фәннәре докторы Грибунковның инквизиция, православная инквизиция в России дигән китабы һәркемнең кулына бирелә. Менә буларның бер яклы, татар язарга тиеш түгел, татар язарга ярамый, мин сөйләшергә тиеш түгел, безнең бабайларны көчләп чукындырган дип. Урыслар үзләре язса, рәхим итегез, аларга ирек. Аларның китапларны алып укырга була. Православная инквизиция в России китабын алып укырга була. Аның 5нче бүлегендә насильственное крещение в Поволжье дигән бүлегендә нәкъ менә мин үземнең запретный история татарлар нәрсә язганмын, нәкъ шуны сүзен сүзгә дигән кебек фактлары тегендә ничек иттереп, чукындырга каршы килгән кешеләрне, чукынырга теләмәгән кешеләрне ничек иттереп, яки инде чукынгач кире ислам диненә кайткан кешеләрне ничек итеп дарага чынасып үтергәннәр, яки яндырып үтергәннәр. Шул фактлар тулып ята. Мин әйтергә тиеш түгел. Мин второй сортный халык вәкиле. Ягъни сезнең язуыгыз башка тарихи концепциядән чыгып язылган, сез анда татарның азатлык көрәше өлеше итеп күрсәтәсез, ул бар бәрелешләрне, баш күтәрүләрне, көрәшне. Урыс тарихчылар инде алар әлбәттә беренче чиратта урыс тарихи концепциясеннән чыгып, урысның алдыңгы роленнән чыгып язалар бар әсәрләрендә. Бәлки шуңа күрәдер дә сезгә бер төрле мөнәсәбәт, урыс тарихчыларына бер мөнәсәбәт. Әлегә татар язучылары китапларын экстремистик дип билгеләү очраклары юк иде кебек. 12 ел элек Казанда федераллар Нурулла Гарифның татар халкында азатлык көрәше дигән китабын шулай тыярга тырышып карады. Әмма билимле экспертиза анда шикле нәрсәләр тапмады ахыры шиктә. Аннары Фәүзия Бәйрәмованың балалар өчен язылып, урысчага тәрҗемә ителгән Тропою знаний к истине дигән китабын тыйдылар, ләкин анда да тыю сәбәбе авторның текстына бәйле түгел иде. Сезнеке бу уңайдан беренче очрак. Озак еллар сез Шалы язучылар оешмасын җитәкләдегез, хәзер дә берлекнең актив әгъзасы, Казанда яшәсәгез дә, тик язучылар арасында сезгә теләктәшлек күрсәтүчеләр әллә ни булмады кебек. Шул ук Татарстан язучылар берлеге сезне яклап мөрәҗәгатьләр кабул итмәде, айрым язучылардан да яклау сүзләре ишетелмәде. Сез менә ничек үзегез шәхсән ничек кабул итәсез? Һәр кеше үзенең урысча әйтсәң, үз шкурасы дип әйтәсең инде. Үзенең киләчәге турында, үзенең китаплары турында, олашак исемнәр турында уйлап, шуңа күрә дәшмидер. Аннары бездә бит куркаклар да җитәрлек. Аның ансында яшәп торасы юк. Менә бит Горбачев чорында, мисалы өчен үзгәртеп кору чорында Татарстан язучылар берлеге Совет торгынлыгына чумган милләтне уяту эшендә иң алгы сафларда булды. Телне, мәдәниятне торгызу өлкәсендә башлангычлар белән чыкты. Хакимияткә басым ясарлык кыюлыгы да, тәвәккәллеге дә бар иде. Хәзер менә язучылар берлеге бик күренми дә, ишетелми дә. Бүгенге көндә бик пассив безнең язучылар. Шул ук туган телне яклап та бик купмадылар, бик кузгалмадылар. Һәм әлбәттә менә туган телгә һөҗүм башлангачта дәшми калуны кулайрак күрделәр. Һәм инде әлбәттә монда аерым бер әгъзаны генә чүккән вакытта, әтәшкелек талаган вакытта, алар да күрмәмешкә салыша. Нишләйм инде. 2014 елда гомумән аның ул чактагы рәисе, Татарстан язучылар берлегенең рәисе Рәфис Кырбан берлекнең тагын бер күренекле әгъзасы Разил Вәлиев белән Путинның Кырымны басып алуын хуплаган белдерүгә кушылды. Татарның милли мәнфәгате күзлегеннән караганда бу инде үзенә күрә бер әхлакый деградация.
Мондый берлек гомумән татарга кирәкме соң алайса? Соң язучыларны үзенә күрә берләштереп торыр өчен кирәк иде ул. Үзләре, ләкин бит язучылар берлеге бүгенге көндә ни өчен кирәк? Язучылар берлеге хәзер китап чыгу-чыкмауны хәл итми. Аның Татарстан китап нәшриятенә тәэсире юк. Ул үзенең яклау рекомендация кебек генә язала, үтенеч язып җибәрәләр Татарстан китап нәшриятенә яки янда югарыга хөкүмәткә. Үзе ул нидә процесста, чыгару процессында катнашмый. Шуңа күрә менә язучыларны яклау өчен аеруча мохтаҗларга ярдәм итү, кыерсытылганнарга ярдәм итү эшләшендә менә берлек эшләргә тиеш. Теге Шилепше дине 3 җөмләдән бер хикәя кебек әйбер язган кешене тизрәк язучылар берлегенә алу турында кайгыртып, һәм 340 кеше турында теге ничек дип әйтим инде аны. Теге үз язмышына суга ташлаган кебек. Алай итәргә тиеш түгел. Ну, нишләтим? Юк, әлбәттә, без сезнең фикерләрне белергә телибез бу шыракта. Сезнең менә сез хәзер нинди бер җәберләү эшендә, җәберләү астына калдыгыз һәм башкалар элеккеге шикелле ни теләктәшлек күрсәтми, ни башкача өлкәдә ярдәм күрсәтми. Бу әлбәттә бүгенге татар халкының, Татарстанның үзендә нинди хәлдә булуын бик яхшы күрсәтә. Сезнең татарның яшерелгән тарихына кереш сүзендә сез татар халкының үз тарихын яхшы белмәү турында әйтәсез. Укучылар мәктәп һәм университетларда дистә елларча урыс тарихын гына өйрәнә, татар исеме яңгыраса да, ул гадәттә мыскыллау контекстында кулланыла диелә. Бу 1991 елда язылган сүзләр. Аннан соң Татарстан шактый зур милли күтәрелеш дулкынын кичерде бит. Ул татар тарихын өйрәнү, аның актапларын бетерүдә дә нык сизелде. Татар тарихы институты ачылды, саллагына академик хезмәтләр әзерләнде һәм бастырылды. Мисал өчен 7 томлык татар тарихы дөнья күрде. Булар сезнең 91 елда күтәргән борчуларыгызны бераз киметә алдымы? Хәзер хәлләр ничек тора? Юк. Без 90 елларда чынлап та бик сөенгән идек. Әле 2000 еллар үрә башлангачта татар тарихы белән менә татар тарихы халыкка кайта башлаган өчен сөендек. Китаплар пайда булуга сөендек. Шушы 7 томлык татар тарихы пайда булуга да сөендек. Ләкин 2007 елдан бирле аны бездә күпме генә кычкырмаска тырышсыннар, дәшми калуны кулайрак күрәләр. Ләкин 2007 елдан еге теге бердән дәүләт имтиханнары кертелгәннән бирле местный компонент җирле тарихны укыту, милләтләр тарихын укыту һәм әдәбиятын укыту туктатылды дияргә була. Бездә хәзер елына 10 сәгать татар тарихы керә. Җирле компонент дип инде Татарстан тарихын укытыла. 10 сәгать эчендә балага нәрсә укытып булсын? Шуңа күрә безнең хәзер тарихны укыту гомумән мәктәптән куып чыгарылды. Балалар белми. Без бит шул татар декабристлары турында да аларга укытырга тиешбез. Үзе безнең ханнарыбызны санап чыгарга тиешбез. Шул Алмыш хан турында аның ислам динен 922 елда кабул иттергәнен сөйләгән вакытта 2-3 сүз белән бит балаларга аңлатып булмый. Аның өчен озак итеп сөйләргә кирәк. 45 минутлык 40-45 минутлык дәрестә генә бит аны аңлатып ятлатып битереп булмый. Безнең тарих 1000 еллар. Без бит беренче тапкыр нидә Алтай ташларына 552 елда теркәлгән милләт. Шуңа күрә сезнеңчә бу тарих өлкәсендәге казанышлар менә сез 91 елда күтәргән проблемнарны бик шишеп бетермәде. Юк, аларны хәзер инде кире диттеләр. Раул Фәхретдиновлар Синицына кебек галимәләр язган һәм башка китапларны хәзер инде мәктәпләрдән алып бетерделәр, аларны укыту туктатылды. Балалар тарихны белмичә үсә. Сезнең китаптан бер цитат укып китим әле. Ул кызык шактый. Кызганыч, халык тарихның шин сәхифәләрен белми. Буыннан буынга халыкны ялган тарих белән аңгырайту бара. Башка милләтләр һәм халыклар тарихында булган барлык казанышлар урыс тарихчылары тарафыннан үзләштерелә. Кеше халыклар тарихы исә күбесенчә әйтелми кала, яки ул шундый хәлдә күрсәтелә ки, кеше кардәшләр үз тарихын хәтта телгә алмаска да тырыша. Менә бүгенге көннән караганда 91 елда чыккан язмагызга ниндидер төзәтмәләр, истәмәләр кертер идегезме хәзер?
Koy bir sözlerini düzeltiriydim. Çünkü mına beylendiler bitinde imiş men kolonizator degen sözlerini kullanganman. Ruskaya iyi degen sözlerini kullanganman dip mına şoňa beylendiler. Lakin mına benim bir kitabım dışarıdan görsetiriydim. Yolumdağına yok. Teplitsin'nin tarih fenleri doktora Moskov'da yaşayan şu Teplitsin'nin Ruskaya iyi degen baksus kitabı var. Olar benim ayrım bir sözge beylenip otura. Etiki kitap, Ruskaya iyi degen isimde kitap çıkargan tarih fenleri doktora. Hem ona bir de yok. İkinci atan, buna bizne gamir boyu bitinde mektepte de tarih derslerinde Tatarskaya iga deganni ul sözünü kullanı, ul düşünceni kullanı şaqtı keng taralgan idi. Hazır bütün internet şilterinde yazarlar Rusça ne bilsin Altın Orda şarındağı Tatar ilgisi bulsun ide. O vakitte işmasa 10% olganlar. Hazır kılık soğumağanlar diye yazarlar. Onsa vakit imam fiyon be, bütün muhalap yazar. Onsa beni uylap tapmadım. Beni gayipleyemeler. Merjani isimindagi Tarix institutu Tatarның Altın Urda şırın yaxşıgına kürsət aldı kebek. Әміне Tatar jirlerin Urus devleti basıp aluan hem bigrekte andan soňky şırını irengende Tarix institutu galimleri Moskovdagi ideologik qırşawlardan nıq intikdi. Sizningçe qoysa tarihi temalar tiyişli derecede köterilmedi dep sanıysız eli de? Eli de köterilmedi. Min yazgan bu Tatarların Vatan Suguşu kitabında yazgan bu Telekey, Kuşim, Akay nesili turunda onda bir söz de yok. Eli onların ensiklopediyada 40 milyar ide elip. Hep onlardan bir nesil kişileri buluğun. Babası, ulu hem onuğu ikenin. Bu günde şu galimler de bilmiyor. Hem yazmıyorlar. Bunda anlatıp gittiğiniz yani ul nesilinin Tatar tarihindagi tutkan uranın kıskaşağına. 1680 yılda bizim Tatar jirlerin Sofya o vakitte Patşavika oruna oturup turgan Pyotr Первий'nin opası Patşalık ite başlagaç monastırlarını Tatar jirlerin monastırlarga ölüşe başlıyor. Safı monastırına, Yaroslav monastırına, Yaroslav'ın hem başkalarına. Mine şu vakitte bizim jir bilevşi bulup turgan mırzalar fitne uyuştura fitneye köterilir. Onun yol başçısı Telekey Mırza. Telekey bugünkü Aktarış'tan 10 kilometredagi ovul. Onu da 18. asır başında negizlengen falan dip kitaplar yazarlar. Telekeyni merhumne 1684 yılda Dorağaş'ın ağası götürerler, Karatiller. Mine şu Karatiller dip yazgan için mini yaratmıyorlar. Min onları kim diye betirgen tiyişsin? Karatıl'na ekspedisiya degan söz bütün fenni matbuatda kullanılır. Bütün yerde faydalanılır. Bütün galim şuay dip yazar. Vakit imamı uylap tavuk yazmayı. Mine yaramay. Tatar bulgaç mine aytırga yaramay. Min veliki natsiya dip yazırga tiyiş. Mine şol. Hem onları 1703 yılda Peterburg kalası düzey başlagaç bir vakitte Pyotr Paşa yağa armiya düzey, yağa flot düzey benim apetit zordan okşa gitmeyi. Bu şuna Kozan gubernasını tolar için, şu Tatar başka halkın tolar için Jikharif bilen Dokh familiyalı iki immisarını jibere. Etege iki immisar bundakilge jitmişi kütürlü yana yasak uylap taba. Onda dua işinde, misten çıkan tütün işinde, basıda yergen gece tekası işinde, gece tekası düzüysam adam tirisi işinde, şopkan pişen işinde, beke işinde, kıyı işinde, bütün evler işin, hatta kuş işin. Zengar kuzle basam 8 tem, kongurt kuzle, para kuzle basam 6 tem, mine şu şulayttırıp akırtıp tolay başlaylar. Hem akıllı bulgan millet, elbette köterilirge tiyiş vastaniyara. Akıllı bulgan millet köterilirge tiyiş. Mine şuna köterilgen uca ulu, dorda olsa köterilgen Telekey'nin ulu kuşamı uyuşturgan, 10.000 kişilik joydaklı, kavaleriya uyuşturup, soğuşup girgen. Onu da suyu bitirgenler. Hem indi 1735 yılda bizden burungu ilikten Tatar jini bulgan Orenburg'a kelip, Orenburg kalası düzey başlagaç. Bugünkü Orenburg tugul, şakkına şehitleri, Orgelgası boyunda indi. Birinci negizi düzey başlagaç. Neler? Mine şu jaza atretlari. Bizden babaylar tağın köterilgen. Çünkü onlar bilgen Rus devleti Orta Asya'nın yavrular için plazdarm ezirliği şu Orenburg'da. Şunun için Vastaniye'ye köterilgenler. O Vastaniye'ni Oqay jiteklegen. Onu da
1737 yılda yaralanmış kulga alganlar bunda uterege kurukkaş Şlisselburg kap gitip Peterburg'da Doragaşırdaması götürgenler. Yani sizinçe Tataristandagı resmi tarihi fen mını baribir şul tege azmı küpme iriklik yıllarında bu sahifelerini tiyişinçe irenmedinde. Öğrenmedi, bilmeyler. Hem şuna göre ensiklopediyada kirtirge, kursettirge, şunu yankıratırga korkalar. Çünkü mındı, bir oylasam, mındı misal bu da bir gine millette de yok. Min büyük de kışkırıp ergen İtalyanlarda da, Fransızlarda da, Nimislarda da bir kişide de yok. Bir nesil Doragaşında ömrünü tamamlayan, tulu bir nesil yok. Fen işinde, edebiyat işinde buğunar almaşı bulu mühim. Hem bu iki ülkede de milletin kileşegi için hal etkiş ehemmiyetke iyi. Sizin buğunga almaş var mı bu ülkede? Kızganış yok. Kızganış yok. Şımlap da onu indi benim ülkene hep baram. Bana da 66 yaş. Min eğlenip karayım. Hem bugün edebiyatka kelgen bir iki yigit var. Prozaiklar deytem indi. Olar mana şu ruhta Tatar halkını yoklap, Tatar halkının kileşegi yanıp, küyüp, şuşla işleri alırlar mı? İnansın bilmem, şeklenem. Bugünkü günde siz Medeni Cimga gazetini jiteklisiz. İllik Şallı'da Meydan jurnalını çıgardığınız 90-cı yıllarını ulçırdağı matbuat irikligi bilen bulgan hallerini yaxşı hatırlısızdır. Şul vazgiyatını hazırgısı bile şağıştıra alasız. Nindi ayırmalıklar var? 90'lı yıllarda biz Şırnak'ta birinci şeriatta özümüzün tarihimizden kaytarıp atırıştık. Onu yaşırıp durası yok. Çünkü bizne mesuller mıskıl etti. Siz bana Gorbaçov olup bergen bu irik jilleri, haberdarlık jilleri ise başlangıçkana özünüzge devlet talep ete başladınız. Özünüz 1552 yıldan beri bir çözümlerle savaşıp yaşayacaksınız. Hazırgene nerse Gorbaçov irige kilgeçkene özünüzge devlet talep başladınız. Soruyorsunuz devlet deyip ağzını yaba başladılar. Min ana ol bizden dinin Tatarların Vatan Soğuşu kitabında bu bizden yaşarken tarih kitabında şunun için yazdım. Tigilerge cevap etip yok siz ettim söz yalgan mene bizden babaylarını şehitlenip soğuşkan hem nişe gidip dar ağaçlarında özlerinin ömürlerini bergendi. Bu çünkü mene bu min götergen temalar bizim için bütünlüğe karanlıydı. Biz bilmeyiydik. Mehmet şuna da 12 yıl ömrümünü arşivde ötkerdim. Şuna göre de arşivlerde oturdum ertengi 9'dan tüngü 9'a kadar. Kup çağrılarıydı, küçük kup çağrılarıydı. Demek siz şul zamanda yazgan eser için hazır mene özellikler başlauına şul süzirigen buzu bularak beğelisiniz mi? Elbette süzirigen buzu. Nişlet min özümüzün millet tarihini götürmezke tiyişsin. Olarga yaramay, olarga şabiydi. Nişlet min özümüzün millet tarihini yaşarırga tiyiş. Men bir hakikatini yazam. Mina katlı da kitabın bir ahırında edebiyat isimliği var. Onda bir 50-60 kitabın isimliği yazılgan. Ona indi mina katlı en birinci yazıcı, başlayan bu temaların yazıcı kişi bir Ryshkov, Pyotr Ryshkov. Pyotr Ryshkov'u da ekstremist deyip tanısınlar. Olay bulgaç. İndi beni ekstremist deyip tanıyorlar iken. Pyotr Ryshkov da ekstremist, ol da şöyle bir yazgan. Mina şulay söz iregenin bulmağı icad kişisini ne kadar sındıra ala? Nindedir ebirlerini yazarga tilesen de yazıp bulmuyor. Şekiyanı şakarıp bulmuyor matbuatta. Men bit bilem. Kitaplarını neşriyatka tapşırgaçtım. Onu 50 nişe türlü kişiler, 50 nişe türlü silzam degen moynana takkan niye bulmasa da, kurset kişi bulmasa da, yaki tuşine takkanızın aşağı olmasa da, kup mekşe tikşirip çıkar, ilep çıkararlar. Şuna göre elbette matbuat irigin bizde tolu irig demokrat edebiyatı bulmayın. Mene sizni mene bu özellikler, beylenüler mene sizni şahsen sındıra mı? Sizin ruhunuz nindi halde hazır? Min nakşol kiliş. Nişik mene 90'lı yıllarda bulsam nakşolay özümle hissittim. Hem eğer de yazışı sana iken ol kileşekte yazılmayacak. Eminim planlaştırıp koygan eybirlerim bir kur. Min yazırga tiyiş. Min isen çağında eli Tatar halkına şu devletçilik için kırışkan kişiler turunda
Тотар бәхет өчен көрәшкән кешеләр турында романнар бүләк итәргә тиеш. Бу минем тормыштан бирелгән бурычым. Вахит әфәнде, минемчә студиясендәге бүгенге сөйләшүдә катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә дә рәхмәт. Һәм инде менә бүгенге сөйләшүне икенче бер язучы, инглиз Джордж Орвеллның 1984 дигән роман антиутопиясендәге сүзләре белән тәмамлау бик урынлы булыр. Советлар илендәге гадәтләргә ишарә итеп, ул анда оппонентыңа карата караны ак, акны кара дип ике дә уйламый һәм һич тә уялмый тәкрарлау гадәте кертелүе һәм әллә тәкрарлау гына түгел, караның ак, акның кара булуына чын күңелдән ышану, әлек исә үзеңнең башкача, нәкъ киресенчә уйлавыңны тәмам оныту кирәклеге турында яза. Моңа ирешү өчен үткәннәрне, ягъни тарихны бер туктаусыз үзгәртеп тору кирәк, ди Орвелл. Бүгендә бер милләтле урыс мәмләкәте төзү маниясе белән шашкан Путин хакимияте татарга да нәкъ менә шуны такмакчы. Әгәр дә кемдер чын тарихын өйрәнә, белә, сөя икән, ягъни акны ак, караны кара дия икән, ул инде экстремист. Әмма тарих башка бер мөһим нәрсәне күрсәтә. Хакыйкать ахыргы чиктә барыбер җиңә. Сезнең белән Кәрим Камал булды. Исән-имин торыгыз.